Assalamu alaikum. Алейкум ассалам. Минем исемim Рания, sizning ismingiz nechik? Расул Курмакаев. Менә бүген siz сөйләп җибәрдегез, что сезнең менә яңа приложениегыз бар, һәм сез шул приложение аша яшьләргә тормыш иптәшен табырга булышасыз дигән. Да, приложение мы с Никяктаем. Тихо уже развиваемся, уже халык бар, знакомятся, общаются. Чикатарга визат Аллахталя кулында. Но и то яшьләр не активны, что-то, потому что аларга лучше в контакте, не как бы все равно не раскручено было, но таләпләре было юг или халык каядыр альда адяшкан. А вот нужно юлга басрагаюзер кар бикавыр. Шаймы? Как думаете? Менә минем уйлавымча, чөнки дөрес юлга басырга кай вакыт кешеләргә, яшьләргә кыен, чөнки хәзер без үзебездә зур шәһәрдә бик шундый быстрый темпта яшибез, шуңа күрә кайбер вакыт уйланып та тормыйбыз, нәрсәсе дөрес, кайсысы начар икәнен. Сезнең менә бүгенге көндә мәсьәлә түгел инде ул. Примерларыгыз бармы яшь парларның сезнең менә приложениегез аша инде өйләнешкән, никах укыткан? Ну, безнекәлдә как бы милке мероприятие татар партии иде мероприятиелар, аннан күп халык кәлдә табышты өйләнеште, никахлар ниләр иде, как бы статистика бик күп. Плюс әлдә вот кайчатлары был дошли, как бы бар вариантлар. Но вот никах таймныкын пока на данный момент атичу булмады безгә именно, что тапканнар не как бы может бардыр да, но безгә именно беркем айтмады. Как бы мин яңгаламый чатямы шуны. Бик әйбәт. Ул приложениене сез дальше ничек аны үзгәртеп, яңартып, нинди планнарыгыз бар ул приложениегә? Ну, приложение мы постоянно будем разрабатывать. Может, кемгәдер эти серые, анда поясарны, ниләрне, как бы, потому что приложение не только Россия, но и безгә шәһәрләрдә по миру мусульманскаларны була табарга, виз страналар, ниләр кайсылар мусульманскалар визат бар. Как бы на желание язды нинди жених, нинди городтан кирәк, ул, ну, поездда таба. Просто күрсәтмә анда бар онлайнмы, не онлайнмы, кешегә мен тапты, ушады, йөрәк куйды, язды, как бы, ну, табарга була вписаться, как бы. Анда инде минем аңлавымча фильтрлар фәләннәр бармы? Менә мин үзем ул приложениегә керә калсам, шул мөселманнар арасында татар егетләрен очрата аламмы, или миңа аны шулай эзләп утырырга кирәкме? Юк, анда именно фильтрлар татар, әмән кем үләнгән булган, аерылган, ярешелгән, ни визат фильтрлар ничә яшькә тиклек, инде городтан зәргә бар визат, городларга тиклек фильтрлар. Бик әйбәт икән, бик әйбәт, кызык икән алайса. Бүгенге яшьләргә сөйләп киткәнсездер инде аның турыдаймы? Ну, күбесе белә, ну как бы приложение набрать доработаем и уже как бы так инде барабыз рекламные акции, как бы Аллах курса, иншалла, будем раскручивать, будем рекламировать. Амин, шулай булсын. Сез бүген форумда булдыгызмы? Да, я форумда идем. Сезгә нәрсә исегездә калды, сезгә нәрсә шады? Кайсы моментларны сезнең хатирә булып калачак? Ну, бүгенге форум бик әйбәт узды, как бы күп вопросын айттылар, но укрепление опять молодежи на ничек бергәлекне как бы ярактан сөйләделәр, но как бы доносить кирәк үзгә форматта собирая. Ну, монда халыкны ганчкатерга кайсар запомнят, кайсар нитмәде. Только кая шуткалар белән халык каттылар, халык шуны яшьләр запомнили. Кайсынан да булай сөйләделәр, алар буклактан халыкка кирде үзгәдән чыкты. Чынсын әйткәндә. Ну, бик алай димәгез инде, кайбер вакытны тыңлаганда күз яшьләре дә чыга торган, күз яшьләре дә килгән моментлары булды. Шуңа күрә теге килешкән моментлар гына истә калмый инде, ул башка моментлар да бик серьезный моментлар да искә кала. Шуңа күрә бәлки берәрсе бүгенге көндә кайсы юлдан китергән, ничек нәрсә эшләргә белмәгән кешеләр бәлки үзләренә кирәк берәр сүз ишеткәндер. Менә сез үзегезгә нәрсә алып калдыгыз шул форумнан? Мин шул форумнан мәсьәлә алып килдем, что рәхмәт әмән яшьләргә, что килделәр, йылдылар шул форумга. Әлдә ничектергә халыкны ярга бик мохтаҗ булды хәзерге вакытта. Халыкны көтү вакыты юктыр, ниләре юктыр, я барам, ни янда нитәрмен, ну шулай. Ну, нитәргә. Но если яшьләр күп ну, камерага суклар нитләр, если будут выкладывать, то күбрәк не нитәр. Ну, и то
Багып торгач только ерларның гына халык сукты видеокамерага, кирәккәнне не снимали, просто нитәргә. Кирәк иде аларга сугарга ниләрне, лекторларны кемнәр сөйләде, ну вот ниткәндә, и үзләренә соцсетига выкладывать. Шунда ул китәр иде зур, обширный охват. Ансы дөрес әйтәсез, һичшиксез аның белән мин килешәм. Да? Штабта сез инде ничә тапкыр күптәннән килгәнегез бармы, юкмы, нәрсә сезгә бүгенге кичәбез ошады? Ну, штабта инде мин мәңге ничә ел инде аталмамын, бер ел пока юктыр идем командировкаларда. Вот как раз килдем, но киреп чыктым. Алай кирмичә булмый. Сезгә бу атмосфера күңелегезгә ничек? Атмосфера всегда кая татарлар, ул үзенә барам. Ничек аталар, вот кайсатя, Сабантуй барам түгел, бу барам түгел. Нинди барам түгел. Если халык татарлар бер төштә елды, ул уже үзенә барам. Ул бер-берсен күрәләр, бер-берсен итәләр. Бүген бит монда запомнили. Үзгә төштә кадәр, бут монда штабта иде, күрдем, моны килеп дәшергә була. Моны монда күрдем, килеп дәшергә бу татар. Булай бер-берсен халык күрми, таный алмады, белмиләр дә. Шаймы? Шулай шул, без бит инде үзебез, үз кайгыбыз, үз эшләребез белән, менә шул зур шәһәр буйлап шалып йөрибез, шуңа күрә инде бөтенләй дә вакыт калмый, менә шулай дуслар белән җыелышып, җырлашып, аралашып вакыт уздырырга. Потому что безнеке Пензада да без яшьләрне мен ябыз, как бы настольный играларга так у них безни бер пара эшләдек, һәрвакытка мин киткәндем. Тоже бетте, югалды, беркем йөрәм, һәр кирәк обратно все восстанавливать, итәргә яңадан уже ештырга. Менә шуңа аның инде төп кешеләре кирәк бит. Андый кешеләр булса, димәк, аның мөхите дә бөтен нәрсәсе яшәячәк, үсәчәк һәм традициялар сакланачак. Ну да, традицияларга кирәк яшьләр белән күбрәк общаться. Не то, что андакай, кемнәрдер кирәк яңадан яң халык, нитәргә видеолар. Ну вот атәргә, чтобы суксыннар, выкладывали, отмечали, нитәргә. А татарлар, ну, шәңгә бераз ялкавландылар шул затка. Нигә минсез дә узар, вилдат. Ну вот шундый татарлар бик ялкав булды. Илкегә татарлар түгел нинди иде. Безнең вакытта, к примеру, и хәзерге яшьләрне, һәр ялкав яшьләр. Ну, чынлысын әйтәм. Яшьләрнең хәзер телефоннары бар бит. Ну да, телефоннар үтерде. Кошоклар белән алып йөриләр әле, теге семья кирәк. Һәр год семьи ник иттеләр, чтобы уже бәла булды. Беркемгә семья кирәк. Мин нигә өйләнсәм, монда ник монда никахтайм да тем, чтобы ник бармы, һәр взгляд үзгә. Татарның яшьләрнеке бузаты бармы, нитәргә, как бы, пошуналар, нитәрләр. Ну, конечно, да. Но если семья эшләгәч, алар могут булдырга. Яңгыз, бу яңгыз, ул бармы. Алар ничего не добьются булай. Только карьерный рост. Шул, бөтен нәрсә безнең карьерага китә, шуңа күрә дә онытмаска кирәк, что гаилә инде ул безнең татарча әйтелмәмен инде хәзер главная ценность, наверное, һәм хатын-кызларга да, ир-атларга да. Шуңа күрә бәлки менә бу елны гаилә елында кешеләр күбрәк уйланырлар киләчәкләре турында, киләчәк буыннар турында һәм инде яңадан яңа парлар бер-берсен табып, кавышып, озын гомерләрен бергә уздырырлар дип өметләнеп кенә калабыз инде. Ну да, без даже даже командабыз бар, как бы музыкантлар никахка уже визатны латлаган, как бы видеооператорларга тикле кемгә кирәк, поможем визаты белән, виз ценности данныйлар ниләр белән. Полностью командабыз готовы, эшләдек. То есть менә иртә никах дисәң, уже сезнең команда әзер инде, килеп чыгарга. Да, хоть ярты төнне мулла белән можем команданы ештырып килергә. Менә ала берсә, бит инде мин дә күйәүгә чыга калсам, никахларны планлаштырып торсам, инде, иң беренче очратта сезгә килермен дип уйлыйм инде. Ну да, звоните, потому что без таких куб хазрат уже общаемся, сотрудничаем, например, каждый то, что такая киряк, без можем порекомендовать мында хазратларны, что шул хазрат номерлары ниләрен как бы свести, чтобы никак не торгия. Ту кайсы халык даже белми, что нинди районында кем хазрат. Özләп йөриләр, но ул бәлалы зат как бы шуны чыкты, что яшьләр белми нинди районда торалар, нинди хазратмы, кая молельный доммы, мәчетме, ниме, шул затларны халык белми.
Үзегезнең фикерегез белән бүлешкәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезне тагын бер кат без штабта көтәбез. Инде анарсың безгә тагын бер кат приложениегыз белән, башка мероприятиеларыгыз белән, уңышларыгыз белән бәлки бүлешерсез һәм инде безнең яшьләребезгә бер инде ярдәм күрсәтерсез шуның белән. Ну да, Алла Курсакар презентацияны эшләрбез, что презентация белән күрсәтергә, ничек вот монда знакомиться, ничек регистрироваться, нәрсә, моментларны, что безнеке анда хәзрәтләр бар, социолог, психологлар, татарские, мусульманские, как бы шариатский судья тоже приложение бездә, поэтому весь нәрсә кирәк, как бы кешегә, ну кайсар ояла, нитсә, ну весь специалистлар как бы набрали безнеке виза бар. Сез аны еще специалистларын да бәлки берәр килергә риза булган специалистларны да алып килсәгез, бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Ну, Алла вот такое приложение было бы это шумное приложение вот такая. Мында как бы анаста виза икән, шариатский судья, хәзрәтләр, виза тубыз. Бик әйбәт. Тагын бер кат сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә хәерле кичләр телим. Интервью биргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Ярый, сау булыгыз, если что, обращайтесь. Всегда, пожалуйста. Исән булыгыз. Имитегез, сау булыгыз.